Оқушылар, тәрі походлары дейілген темабызның практик ілішін башлайбыз. Бірінші берім. Текстта түшіп қалған сөзлерні қойып язығыз. Дөрес жауап. Төньяк Францияда 12 яшьлек көтүче малай үзен Алла илчесе дип игълан итә. Ярлылар шул исәптән балалар ташкын булып аның янына агыла. Ширкәү гимннарын җырлап, кулларына әлемнәр, тәреләр һәм шәмнәр тотып алар Парижга юнәлә. Ләкин король Филипп II Август бу эшне мәгънәсез дип табып, аларга иләренә таралырга куша. Икенче берем. Даталар һәм вакыйгалар арасындагы тәңгәллекне билгеләгез. Дата 1096-1099 еллар беренче тәре походы, 1147-1149 еллар икенче тәре походы, 1189-1192 өченче тәре походы, 1202-1204 4нче тәре походы. Өченче берем. Тексттан тарихи хаталарны табыгыз. Җавап. 1212 елда меңәрләгән немец балалары төркем булып көньякка юнәләләр. Алеп тауларын кишәләр һәм Генуяга кадәр барып җитәләр. Юлда барганда күбесе ачлыктан һәм сусаудан үлеп кала. Генуя һәм Марсельдә сәүдәгәрләр балалары Палестинага илтер өчен корабларга утыралар. Кайбер кораблар давылга юлыгып, диңгездә батып кала. Калганнары Төньяк Африка ярларына килеп туктый. Биредә исән калган балалар кыллыкка сатыла. Дүртенче берем. Иҗади берем. Укучылар, сезгә образлы инша язарга кирәк. Тәре походларында катнашучыларның берсен сайлагыз. Аның исеменнән Палестинага баруга индәп һәм аларга ни өчен барырга кирәклеген аңлатып, крестьяннарга, рыцарьларга мөрәҗәгать языгыз. Ышандырырлык һәм матур телле булырга тырышыгыз. Укучылар, тәре походлары диелгән темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз.